барлык галәмнәрне, бөтен барлыкны, бөтен дөньяны юктан бар кылып, безләрне, адәм балаларын дөньяга гыйбадәт кылыр өчен генә дөньяга китергән, дөньяга яралткан һәм бөтен ризыкны, бөтен нигъмәтләрне, бөтен сый-хөрмәтне адәм баласы өчен бар итеп, адәм баласына тапшырган һәм шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәгез, шөкер итеп яшәсәгез, ягъни минем кушканнарымны үтәсәгез, тыйганнарымнан тыелсагыз, минем биргән нигъмәтләремә көферлек кылмасагыз, ул вакытта мин сезне газаплап нәрсә эшлим? Миңа сезне газаплау кирәк түгел. Мин сезне хөрмәтләп җәннәтләремә кертермен, дип әйтеп вәгъдә кылучы Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән Хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Җәмәгать, үзегез беләсез, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең әйткән хадисләре буенча Иң беренче, Аллаһы Тәгалә каршына басканнан соң, мәхшәр мәйданында 50 мең ел дәвам итә торган. Баштан кешеләр һич нәрсә эшләргә белмичә Кая барырга, нишләргә белмичә торган вакытларында, бер нәрсә дә соралмаган вакытта һәм аннары соң инде һәрберсеннән сорала башлаган вакытларда, җәмәгать, 50 мең ел дәвамында дәвам итә торган кыямәт көнендә һәрберебездән сорала торган сораулар бар, җәмәгать. Һәрберебездән. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм: "Әүвәлу ма юхасабу бихил абду яумал кыяма ас-сала" ди. Иң беренче кешеләрдән сорала, иң беренче хисап, отчет сорый Аллаһ Тәгалә. Бөтенесен белә торып, белсә дә, бөтенесен безгә караганда бик яхшы белсә дә, үткәннәрне дә, киләчәкне дә яхшы белүче зат булса да, Аллаһ Тәгалә хисап сорый, отчет сорый. Һәрбер кылган гамәл өчен. Һәм шушы гамәлләрнең гамәлләрнең иң беренчесе сорала торган иң беренчесе ул җәмәгать намаз. Ас-салә. Аллаһ Тәгалә тикшерергә куша шушы намазларның камиллеген, совершенство. Кимчелекләре бармы? Җиренә җиткәнме? Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгәр дә ул кешенең укыган намазлары җиренә җиткән булса, ди, мин язам аны, ди, җиренә җиткән дип әйтеп, ди. Әгәр дә, ди, шушы намазлары җиренә җитмәгән булса, камил булмаган булса, ул укыган җәмәгать намазны, укыган. Ләкин җиренә җитмәгән шушы вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, Унзуру ли абди һәл ләһу мин татавву. Карагыз минем бәндәмә һәм тикшерегез, аның өстәмә рәвештә укыган нәфел намазлары бармы? дип сорый Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә шушы нәфел намазлары булса, ул биш вакыт намазга ияреп йөри торган нәфел намазлар, ягъни сөннәтләр, ул витр намазлары, ул духа намазлары, ул төнлә торып укый торган намазлар, Ул мәчеткә килеп кергәннән соң укый торган намазлар һәм башкалар. Болар җәмәгать нәвафил, нәфил намазлар. Шушы намазлар булса, шушы намазларның әҗер һәм саваплары белән аны тутырып, камилләп бетерегез дип Аллаһ Тәгалә әмер итә. Менә җәмәгать. Кайбер кеше әйтә, сөннәтне укымаган өчен гөнаһ юк бит ди. Хак, дөрес. Гөнаһ юк, ләкин савап юк, җәмәгать. Мөселман кеше гөнаһ юк дип түгел, савабы юк бит дип әйтергә тиеш. Савабы булмагач, җәмәгать, бу кеше кайгырырга тиеш. Савап юк бит дип. Менә кыямәт көнендә синең укыган фарыз намазларыңның кимчелекле урыннарын Аллаһы Тәгалә укыган нәфел намазларының әҗер һәм саваплары белән китереп бетерегез. Ямагыз дигән сыман. Җиренә җиткереп бетерегез дип әйтеп, Аллаһы Тәгалә әмер итә фәрештәләргә. Ләкин җәмәгать кайбер кеше әйтә икән, минем укыган нәфел намазлары бар. Нәфел намазлары белән китереп бетерә ул намазларны дип. Ягъни фарыз намазлар кимчелекле булса. Ягъни шундый ышаныч кешедә. Җәмәгать әле бит нәфел намазларын укыган вакытта да син шушылай ук сыйфатлы укырга тиеш, качественно, сыйфатлы укырга тиешле. Җиренә җиткереп. Бик күп кеше, бик күп кеше дигән вакытта җәмәгать һәрбер кеше үзен тикшерергә тиеш. Кешене карап йөрергә түгел. Аллаһу әкбәр дип әйтте икән җәмәгать. Аллаһу әкбәр. Ике кулын күтәртеп Аллаһу әкбәр дип әйттең. Нәрсә дип әйттең син хәзер? Аллаһ иң бөек. Аллаһ иң зурысы. Ләкин хәзер синең кулларыңны төшереп, кулларыңны бәйләп куйгач, сул кул өстенә уң кулны куйгач, синең зиһенең китә әллә кайларга. Комбайнерның китә комбайнга, басу кырларга, шоферның, водительнең машинасына, кем бакчада эшли бакчага, кем абзарда эшли абзарга кереп китә, кем Көтүдә көтүгә. Ревизия ясап чыга бөтен җиргә. Менә җәмәгать, бу нәрсә дигән сүз? Бу намазың синең кимчелекле дигән сүз. Ә кайбер кешенең хәрәкәтләрендә дә шушылай ук. Хәрәкәттә, намазның хәрәкәтләрендә җитешсезлек. Калебне Аллаһ Тәгалә үзе генә карый. Без кешенең калебенә керә алмыйбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кеше ди адәм баласы намаз укый. Намаз укып тәмам кылып әссәламу алейкум ва рахматуллаһ дип әйтеп сәлам биреп чыккан вакытта шушы кешенең намазының ди Яртысы гына кабул булган була, ди кайбер кешенең. Габдулла ибн Аббас әйткән. Синең намазыңның ди әҗер савабы булмый ди, иллә мәгәр син шушы намаздагы зикерләрне әйткән вакытыңда шушының хакында аның мәгънәсен белеп уйлаган намазыңның өлешләре генә кабул була ди. Әгәр дә инде синең җәмәгать китеп барса, күңелең әллә кая, ул вакытта Аллаһы Тәгаләдән син аерылдың дигән сүз. Связь бетте. Телефон белән сөйләшкән вакытта ниндидер анда кыштырдаулар килеп чыкса, ишетелми башлый. Ниндидер помехалар, кыштырдаулар ишетелә башласа, син әңгәмәдәшеңне ишетмисең. Аллаһы Тәгалә белән ике арада бер нәрсә дә, бернинди дөнья керергә тиешле түгел, җәмәгать. Шундый дәрәҗәдә бирелеп укырга кирәк. Чөнки син Аллаһу Әкбәр дидең. Аллаһ иң бөек. Менә пәйгамбәребез җәмәгать шушы хәдисне әйтәсем килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм сәхабәләреннән сорый бер вакытны. Мә тарауна фиш-шариби вәс-сарики Нәрсә уйлыйсыз аракы эчүче турында? Нәрсә уйлыйсыз урлаучы хакында? Вәззани һәм зина кылучы хакында нәрсә уйлыйсыз? Аның нинди хөкеме бар, нинди җәзасы бар? дип сорый. Сәхабәләр Аллаһу ва расулуху әгъләм, Аллаһ Тәгалә һәм аның илчесе белүчерәк дип әйтәләр. Әле бу вакытта җәмәгать шушы гөнаһларга җәза хөкемнәре әле иңмәгән булган. Шуның өчен әйткәннәр, Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәк дип. Һәм шул вакытта аның пәйгамбәребез әйтә, алар өчен ди, гөнаһ, зур гөнаһ, һәм аның җәзалары бар ди. Һәм шушыннарга өстәп дәвам итеп әйткән. Инна әсва ән-наси сарикатан Карак турында сүз булды бит инде. Карак бит инде кешенең иенәме, хуҗалыгынамы кереп, хуҗаның рөхсәтеннән башка аның әйберен алып чыгучы кеше рөхсәтсез. Карак дип атала. Иң начар карак бар ди кешеләр арасыннан. Иң начар карак. Әсваун наси сарикатан. Каракларның иң начары ди. Әлләзи ясрику фи салатихи. Ул ди үзенең ди намазыннан урлый ди җәмәгать. Үзенең намазын урлый. Кеше намаз укый һәм без беләбез, җәмәгать, бездән аерылмый торган фәрештәләр бар. Уң ягыңда фәрештәләр изгелекләреңне, Аллаһ ризалыгы өчен кылган гамәлләреңне язып баралар. Сул ягыңда бозыклыкны, начарлыкны. Һәм менә син шушы вакытта намазыңда ашыксаң, Ашыгып укысаң, күңелең еракларга китсә, әллә кайларга, дөньяга бирелсә, шушы вакытта син әйтерсең лә фәрештәләргә изгелекләрне язмасыннар, әҗер-савапларны язмасыннар дип әйтеп ашыгасың. Җәмәгать намазда ашыгу нәрсәне аңлата? Аллаһ Тәгалә белән аралашудан, сөйләшүдән элемтәне тизрәк ыргытып, тизрәк чыгыйм дип әйтеп ашыккан буласың. Чөнки җәмәгать, намаз ул Аллаһ Тәгалә белән элемтә. Аллаһ белән элемтә, Аллаһ Тәгалә белән элемтәдән син тизрәк чыгарга телисең дигән сүз. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Намаз карагы иң начар карак ди, үзенең намазын ди, урлый ди. Сахабәләр сораганнар: Эй Аллаһ илчесе, ә ничек урлыйсың ул намазын дип сорагач, Ла ютимму рукуаха ва ла хушуаха ва ла суҗудаха. Ул ди җәмәгать, бу кеше ди, намаз укучы кеше, Сәҗдәсен җиренә җиткереп кылмый. Сәҗдәгә башын куя да ала. Рукукка китә дә шунда ук тора. Бу җәмәгать өстемнән төшерим дип укыган кешенең намазы. Әлбәттә, намаз укый ул. Ләкин Аллаһ Тәгалә аның намазына карамый, чөнки бу калебе белән дә, тәне белән дә җиренә җиткереп укымады. Менә ни өчен Аллаһ Тәгалә Коръәндә болай дип әмер итә? Акимус салата. Намазларны укыгыз дигән сүз түгел бу җәмәгать. Намазларны җиренә җиткереп торгызыгыз. Ят, яткырып калдырмагыз. Авыру хәлдә, сәламә хәлдә, көчсез хәлдә яткырып калдырмагыз. Ягъни торгызыгыз намазларыгызны, ныгытыгыз ди. Әлләзина юкыймуна салата Ва мимма разакнахум юнфикун. Алар намазларын ди кыям кылалар, ягъни торгызалар намазларын ди, җиренә җиткерәләр ди. Аллаһ Тәгалә шушы намазларны кыямәт көнендә тикшергәннән соң, тикшергәннән соң Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә ва ин салахат, әгәр дә ул кешенең намазлары җиренә җиткән булса ди, Калган гамәлләрен ди, изге гамәлләрне Үлчәгез, тикшерегез, шушы вакытта аның изге, башка изге гамәлләре кабул була. Шушы намазга карап. Әгәр дә ул кешенең намазы җиренә җитмәгән булса, камил булмаган булса, ди, Ул вакытта ул кешенең башка гамәлләре үлчәнми. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, бу хадиснең ахырында, намазны хисап кылып бетергәннән соң, үлчәп бетергәннән соң, Аллаһ Тәгалә инде калган гамәлләргә күчәргә куша. Мәсәлән, уразага, зәкәткә, хаҗга, Корбан чалуларга һәм башка гамәлләргә, һәм шушы гамәлләр шулай ук кимчелекле булган очракта, карарга куша тагын нәфел, өстәмә рәвештә калган гамәлләрне, гыйбадәтләрне. Мәсәлән, Рамазан аенда ураза тоткан, ләкин анда да кимчелек бар. Ләкин Аллаһ Тәгалә карарга куша тагын аның башка вакытларда тоткан уразалары бармы? Менә шушы өстәмә рәвештә нәфел тоткан уразаларның әҗер-савабы белән фарыз уразаларның, фарыз намазларның кимчелекләрен Аллаһ Тәгалә шушылай каплый. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу намаз Ни өчен намаз? Чөнки ул диннең терәге. Бөтен намаз, бөтен гамәл, гыйбадәт намаз белән бәйле. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы намаз белән бәйле. Котылу кыямәт көнендә намаз белән бәйле. Менә Коръәндә җәмәгать иң куркыныч аят, куркыныч аят бар намаз укучылар хакында. Мәгун сүрәсендә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Фәвәйлул лил мусаллин ди. Намаз укучыларга ди кайгы ди. Хәсрәт, газап. Нинди намаз укучыларга? Нинди хәсрәт? Ник шушылай аларга вәгъдә ителгән? Әлләзинә һум ан салатихим сәһун ди. Алар ди намазларына ди игътибар тиешле дәрәҗәдә игътибар итмәүчеләр ди. Ничек дип атала бу сәһу җәмәгать? Ул игътибарсызлык күрсәтү. Ул упущение ясау. Вакыты керә, вакыты кергәннән соң уйламый намаз хакында Әле вакыт бар дип көтеп тора. Аннары соң җәмәгать кояш батыр алдыннан гына икендене тиз генә, мәсәлән, икендене тиз генә укып ала, тиз генә. Дүрт тапкыр чукып ала, ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Тилкә салатул мунафик ди. Бу ди мунафикның намазы ди. Баштан көтеп тора, аннары кояш батыр алдыннан гына тиз генә укып ала. Җәмәгать, ә ничек? Мон шушындый халәткә керергә кирәк. Тәһарәт алган вакыт тук инде. Җәмәгать, безнең күңелләребез Раббыбыз Аллаһ Тәгалә белән очрашуга әзерләнеп, ләззәтләнеп торырга тиешле. Менә ул җәмәгать намазда хушук ничек була? Намазны, намаз укымасам бит җәһәннәм дип кенә түгел, укырга түгел. Чөнки намаз укымаган өчен, әгәр җәһәннәм булмаса, син аны укымас идең, димәк. Җәһәннәм юк, газап юк. Укымас идең. Нәрсә өчен укыйбыз, җәмәгать? Аллаһ Тәгаләгә без шөкер итеп, Аллаһ Тәгаләне яратып укыйбыз. Шуның өчен намазга кергәннән соң иң кадерле яраткан кешең белән сөйләшүдән аерыла алмаган кебек, сөйләшеп туеп булмаган шикелле намазга кереп, намазга керешергә һәм намаз укырга кирәк. Менә җәмәгать, әгәр дә без шушындый дәрәҗәгә Шушындый халәткә ирешеп, намазларыбызны шушылай укырга өйрәнсәк, бу җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән хадисләренә, васыятьләренә туры килә торган сөннәтне үтәгән булабыз. Һәм җәмәгать котылу булачак кыямәт көнендә шушы намаз аркасында. Муъминун сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Кад әфләхәл муъминун Муъминнәр ди, котылдылар ди, әфләхә. Ягъни намазга азан әйтәбез, хәйя аләл фәләх, котылырга ашыгыгыз дип. Аллаһ Тәгалә әйтә, Кад әфләхә әл-муъминун. Котылдылар муъминнәр, ди. Ничек котылдылар? Нәрсә өчен? Әлләзинә һум фи салатихим хашигун. Чөнки алар, ди, намазларын укыган вакытларында хушуг белән, ди, түбәнчелек белән, ди, укыдылар, ди. Бирелгән хәлләрендә, ди, курыккан хәлләрендә, яраткан хәлләрендә, Аллаһы Тәгаләне яраткан хәлләрендә укыдылар, ди. Менә шушы мөэминнәр котылдылар, ди, җәмәгать. Иң беренче сыйфат, әлләзинә һум фи салатихим хашигун. Хушук белән укыганнары өчен котылдылар, ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә без мөэмин мөселманнарга шушы кыска гына гомеребездә Аллаһ Тәгалә өстебезгә йөкләгән нигъмәт иттереп, бүләк иттереп йөкләп куйган өстебезгә йөкләгән шушы биш вакыт фарыз намазларыбызны үз вакытында җиренә җиткереп, хушуг белән, ихлас күңелләр белән Күңелләребез белән һәм тәннәребез белән җиренә җиткереп, ашыкмыйча Аллаһы Тәгалә белән сөйләшүдән, элемтәгә керүдән ләззәтләнеп, намазларыбызны укып яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил аләмин. Акулу каули һаза ва әстәгъфируллаһа ва ләкум ва лисаирил муъминин.